Гөлнара Шаймөхәммәтова. Одашкан сер. Эш хакы. Көн күреш йорты авылның уртасында иске генә бер бинада урнашкан. Район үзәгенә буйсынган филиал гына иде ул. Иң зур бүлмәдә суыткыч һәм телевизор ремонтлаучылар. Ишек төбендәге кысынкы бүлмәдә аяк киемнәренә күмелеп итекче утыра. Аның үз гомерендә дә итек күргәне юк инде. Кышын пима төбе сала, җәен бала-чага сандалиларын тегә. Өченче бүлмәгә Лида хуҗа. Аның эше дә хәзер чалбар төбе тегүдән, итәк бала кыскартудан артмый. Элекке кебек ситсылар сатылмагач, күлмәкләр дә кистермиләр, тектермиләр дә бүген. Базардан алган бер төрле киемдә йөриләр. Мәшәкате дә юк, эшсез дә. Сыйфатсыз әйбернең тиз тузганын аңларга да теләми халык. Үзгәреп кенә торган модага ярып, кеше өстендә яңа кием күргән саен кызыгып, юк акчасын бар итеп базарга йөгерә. Элек алып киялмәгәнен киеп рәхәтләнә янәсе. Тәнне тын алдыра торган мамык тукымадан тегелгән күлмәк кигәннәрдән хәерче дип көләләр. Лиданың үз кайгысы кайгы. Вакыт ягыштан кергән акча өчен көне буена бүлмә саклап утыруның бер кызыгы да юк. Анысына да түли алмаучылар күп. Колхоз соңгы 3 елда эш хакын бөтенләй бирми. Зур бәйрәмнәргә бәләкәй процентлар түләп алды да, шуның белән вәссәлам. Ел буе үстереп саткан бер үгезең балалар укытырга да ашарга китә. Авыл халкы нишләсен? Түзә. Атлаган саен я тегендә, я монда депутат булып сайланырга тырышып йөргән түрәләрнең матур сүзләренә ышанып, иретелгәнчә шул колхоздан көтеп, шуңа бәйләнеп яшәп ята. Менә иртәгә яхшырак булыр. Берәр елдан тормыш җайланыр дигән буш өметләр еш кына тиелдереп торса да, җыган дөньяңны, рәткә салынган хуҗалыгыңны кинәт кенә таратып кая чыгып китәсең инде? Кайда, кемне кем көтеп акчалы эш әзерләп куйган? Күңелсез уйларына бирелеп өенә кайтып барган Лиданы күз ачмаслык тузанда калдырып Жигули узып китте. Күрше авылныкы. Минислам малае Рәшит. Менә бит. Машиналар алып җыйдылар да чаптыралар хәзер. Вакытында Ельцин «берите сколько хотите» дип җир таратканда югалып калмадылар инде Рәшит кебекләр. Җиргә ертеп кире кайтарусыз судылар биреп, тиз генә совет халкын капиталист ясамакчы булып кыланды бит хөкүмәт. Башлы кешеләр биргәнне тәреп куймадылар, фәгыйль кебек куркып тормадылар. Җирләренә яшелчә чәчкән булдылар да, үсмәгән уңыш урынына халыктан бәрәңге җыеп шәһәргә илтеп саттылар. Судыларына машиналар алдылар. Их, мин юнсез, фәгыйль сүзенә карап калдым утырып. Лиданың эчендәге ачуы тагында кабарып, йөрәге сикерә башлады. Риза түгел ул бүгенге тормышына, бер генә дә риза түгел. Бәләкәй иске өе туп-тулы бала. Алар үскән саен күбрәк кием, күбрәк ашарга, кешедә күргәнне сатып алырга кирәк. Сорыйлар да сорыйлар. Лида үзе дә яшь бит әле. Аның да яхшыдан киенәсе килә. Кеше арасында матур булып, килештереп, җиңел машиналарга утырып йөрмәскә ул кемнән ким? Рәшит хатыны хәтлегенә чибәрлеге дә, килеш килбәте дә, акылы да бар. Ичмасам, яңа өйләрендә күтәреп куйдылар да, башын яба алмыйлар, акча җиткереп булмый. Руслан кебек шофер да, Расих кебек склад мөдире дә түгел шул фәгыйль. Читтән керер җире юк. Көтүченең мал башы чутлы бит. Кышын чанага салып алып кайткан 2 сәнәк силус белән әнә шул абзарыңдагы кадерле сыерлары, сарыклары гына туя фәгыйльнең. Мал үрчетеп кем байыган инде? Башың эштән чыкмый, өстең пычрактан арынмый. Кесә буш. Лида капканы ачып йортка керүгә, балалары ишек төбенә чыгып тезелде. Олыраклары Рита белән Риммасы дәшми. Эммасы, бигрәкләрдә үзенә охшаганы иркәсе, йөгереп килеп әнисенең бутына сарылды. 2 генә яшьлек Илсияр алпан-тилпән атлап, кәкре тәпиләре белән абына сөртенә капка белән күтәрмә арасын үтте дә, мәммәм дип сөйләнә-сөйләнә бәләкәй кулларын Лиданың сумкасына тыкты. Баласының аннан бер сыңар кәнфит тә тапмасын белгән ана кызын күтәреп алды. Папагыз кайда? Нигә Илсиярны ашатмады? Бригадир килеп алып китте, көндез үк. Көтүчләре исерек ди. Әнисенең йөзе караңгыланганын, аның нигәдер ачулы икәнен аңлаган Рита тиз генә эш белән булышырга кереште. Тагын ызгыш,
тагын тиргәш булачак. Кызган чагында өлеш төшерергә яраткан әнисенең күзенә чалынмавы, юлында басып тормавы хәерлерәк булыр бүген. Бер тиен сезгә йөрер инде мәмә явызланып, кеше өчен эшләп. Үзе кайтып җыйсын, скотинасын, видеть не хочу. Үрдәкләрне ашаттыңмы, Рита? Бәрәңге пешереп бутау ясадым. Әле генә ашап киттеләр. Үзегезгә дә шул бәрәңге. Бар, юда ярып пешерергә сал. Лида дөбер шатыр килеп ачуын табак савыттан, нәрсәнедер пешераткан, уенга сәреп ниндидер эшне эшләмәгән, әйберне урынына куймаган балаларыннан чыгара башлады. Үзе һаман юнсыз Фәгыйльне сүкте. Үтте гомерем шул уҗым бузавы белән. Все коровы. Акча турында, балалар турында и думать не думает ведь. Нәрсә дип шунда приехала. Встретила дурака на свою голову. Их! Пыр тузып иренең тетмәсен теткән хатын күршесе кергәч тә туктый алмады. Бөдрәләтелгән кыска сары чәчле, зәп-зәңгәр түгәрәк күзле, киң янбашлы Тамарка Лиданың бу җырына күптән күнеккән инде. Ну каралы, подружка, балага бер конфет, бер чупа-чуп салып кайтырга да акчаң булмасын әле. Как жить-то? Барына шөкер итте. Ел әйләнәсенә шул картошка, шул ит, шул сөт тә, шул күкәй аша имеш. Шулардан üzülмим дип целый год башыңны күтәрми эшлә, билеңне турайтма. Шул жизньмы соң инде? 1 кило печенье алырга да акчаң булмасын да. Я больше не могу, Тамарка, не могу. Не могу дип кая барасың инде, Лида? Итәк тулы бала белән хәзер поздно об этом думать. Да ладно, подруга, плюнь. Айда к нам. Сиңа анда с района звонили. Айда к нам, посидим, чәй эчәбез. Лида күршесеннән чыкканда караңгы төшкән, Фәгыйль кайтып малларын җыйган, караган, Рита сыерны савып сөтне айырткан, Илсиярны ашатып йоклаткан иде. Ачуы узар, тынычланыр дип өмет итеп, сабыр гына йорт эшләрен бетереп йөргән Фәгыйль ялгышкан булып чыкты. Тамарканың утлы көмешкәсен авыз иткән Лида үзе дә ажгырып тора, күзләре ут чәчә иде. Нәрсә? Куркуыңнан ыштан төбенә җибәргән бала кебек тихо гына йөреп ятасың. Бригадирга яхшы атланып, кеше урынына да эшләп йөргәч, акчаны крәп алгансыңдыр инде. Каяле, 1 сентябрьгә нихәтле эш хакы бирделәр. Хатын капканы ачып кирмәс борын ирен битәрләргә тотынды. Өстәлдә Фәгыйль башын иеп абзарына таба атлады. Лиданың каршысына чыккан кызлары бер-берсен бүлә-бүлә яңалык сөйләп кычкырышырга тотындылар. Папка безгә колбаса алып кайткан. Әниегез кыздырып ашатыр диде. Бер генә кисәк бүлеп бирде. Без сине көттек. Ни язак чыкмый тордың? Жарит итеп бир әле. Папка тагын консерва да алып кайткан. Ну, мам, әйдә инде тизрәк. Лида өстәлдә таралып яткан эш хакын, түләнмәгән акчалар исәбенә бирелгән шушка итеннән ясалган тушонкаларны һәм үләлмәгән колхоз сыерларының кып-кызыл, чүбек кебек итеннән район үзәгендә җитештерелгән колбасаларын күреп, җан әрнүе белән елап җибәрде. Кирәкми иде аңа бу үтмәгән товар. Исеме генә колбаса бит. Шәйним дисәң тешен китереп төшәр. Ни тәме, ни файдасы юк. Шатланып йөгергәләгән балаларына ничек кенә әйтсен соң шуны? Әйтмәсә, ни йөрәге белән курыкмый ашатсын. Кеше ашамаслык бу нәрсәләрне колбаса белән колбаса айырмасын белмәгән авыл халкына таратып, акча эшләп ята инде кемдер. Ит ашыйм дисә, хәзердән җыгып суярлык сарыклары кышкырты җитәрлек бит Лиданың. Аңа бүген балаларга өс кием алырга акча кирәк. Аның бүген күзенә карап торган сабыйларын тәм-том ашатып иркәлисе килә. Ни пичагыма миңа бу шушка консервасы. Гыйззәтнең йөзенә бар, күземә күрсәтмә. Балалар аптырашып бер ишек төбендә кепкасын угалап басып торган әтиләренә, бер көтеп алынган хезмәт хакын сыпырып төшереп өстәлгә ятып елаган әниләренә карап тын калдылар. Өй эчендә бары Лиданың такмаклап сулкылдавы гына ишетелде. Нигә шул хәтле мыскыл итәләр? Бессовестныйлар. Шуқынып кына китсеннәр шул перестройкалары белән. Ни эше юк, ни акчасы юк, ни товары кыйммәт. Сколько уже бурычым җыелды беләсеңме? Кайчан концы с концами сведем? Шулай яшәп буламын инде. Фәгыйль акрын гына хатыны янына килде. Тавыш тынсыз гына өстәл буендагы урындыкка утырды. Туктале, елама, Лида. Главный ашарга бар бит. Киемне аны елдагыча синең акчага алырбыз. Җитмәгәнен үзгәртеп тегәрсең.
Кулларың алтын бит синең. Тик елап шешенгән хатын мактау сүзләре ишетерлек хәлдә түгел иде. Ул чәчләре тузгыган башын күтәреп, әрнүле күзләрен Фәгыйлгә төбәп: "Юк акча, булмаячак та. Районнан звонить иттеләр. Иртәгә безне сокращать итәргә приедут", диде. Аннары торып, теге тәмсез, сыйфатсыз колбасаларны җыеп алып, сыер майында кыздыра башлады. Балалар бәләкәй шул. Бер ни дә аңламыйлар әле. Алар өчен колбаса ят нәрсә, тәмләй бер инде. Ипиләп ашагыз, ишегезгә тимәсен. Колбасаның тәмен белмәсәләр дә кишер чәйенекен сизәләр шул. Сирәк эләккән ризыкны сыптырып кына куйган балалар әниләре ясап куйган чәйләргә тотынмадылар да. "Чәй алырга акча тап. Теләсәң каян? Миңа ышанып торма хәзер. Башкача кишер киптерер хәлем юк. Надоело", дип Лида да чәй тулы йомрысына тотынмыйча өстәл артыннан торып китте. Теш арасыннан сыгып чыгарып әйтелгән сүзләр Фәгыйлнең йөрәгенә барып кадалса да, ул кайтарып җавап бирмәде. Сүзсез генә шикәрсез нисез чәйен эчте дә чоланга чыгып ятты. Ялгызы. Сатучы. 1995 елның җәе очсыз-кырыйсыз булды. Апрель башыннан кыздыра башлаган шиллә кояшы җәй уртасында бөтен үләнне көйдереп, табигатьне әлсерәтеп бетерде. Халык иссегә чыдый алмыйча тәрәзәләрне томалады. Төннәрдә салкын эзләп юргансыз нисез как идәндә тәгәрәде. Бу елны хәлсезрәк, йөрәк ширле олы кешеләр үлеп бетте. Сыерлар корыган көтүлекләрне әйләнеп сөтсез кайтты. Елга күлләр кипте. Әле бу, әле теге авылда чыккан янгыннар халыкның котын алып куркакка әйләндерде. Иманлысы да, үз гомерендә бер кабатта Аллаһы сүзен әйтмәгәннәре дә, күктәге тарафларга күз карашларын төбәп, яңгыр сорап ялварырга кереште. Тик зәңгәр күктә болытның изе дә күренмәде. Гомердә булмаганча тып-тын август айы килде. Игенсез кырларда, бу шындыр табакларында тынлык куркыныч иде. Эш хакы исәбенә иген алып, шуны тарттырып, onun үзләре көрпәсен малына ашатып көн күргән авыл халкы пошаманга төште. Гаиләләрендә пенсионерлары булганнар, акчаларын җыеп магазиннарга хакы артып киләчәк онны көтә башладылар. Бала-чагасыз кешеләр бәрәңгеләрен казып алып, очсызга булса да килеп җыеп йөрүчеләргә саттылар. Фәгыйль белән Лида кебек бөтенләй акчалары килер җирләре булмаганнар, мал санын киметергә дип уйлаштылар. Ни пешәне булмагач, ни иген алырына өмете сүнгәч, нишләсен мескен колхозчы. Бер генә сыер калдырсак, сөт белән бәрәңге ачка үтермәс диештеләр үзара. Тик әлегә ит җыеп йөрүчеләре күренми. Көннәр салкын айтканны көтәләр ахры. Ишле гаиләне туйдырган азык шул бәрәңге инде ул. Лиданың шәбәләнүенә, көн сайын мышкылдавына карап бакча казырга чыкмады Фәгыйль. Бәрәңгесез дә калсаң, утырырсың авызыңны һавага элеп. Кешеләрдән белешеп, ит сатып алучыларның телефон номерын табып, Лида шалтыратып сөйләшкәч тә, кичтән бер сыерын йыгып суеп эшкәртте. Үзләренә ишәге генә калды. Бөтен җирен, башын, бавырын, үпкәсен алып килергә кушты сатып алучы ир кеше. Таң белән председатель биргән уазга итен төяп, шәһәргә юл тотты Фәгыйль. Машинага, бензинга түләүне шутлап тормады инде. Шул эш хакы исәбенә үткәрербез, диде Гыйззәт. Барыбер алып буласы түгел ул акчаны. Саклап торуның әллә ни кирәге юк. Иң мөһиме бүген балаларны укырга кертү. Күлмәген, кофтасын, курткасын, аяк киемен, сумкасын, ручкасын, дәфтәрен ала башласаң, 4 балага хәтсез кирәк. Быел Эммалары да беренчегә укырга бара бит. Кыз кешегә бантиклары да, колготки, туфли да актан, матурдан булырга тиеш. Алып сатарлар хәйләкәр. Халыкның акчасы юк дип жәлләп тормыйлар. Табарлар әле газиз балалары өчен дип, хакларны август айында күтәрәләр генә. Өстәвенә менә бу үзгәргән акчасы 100 меңнәр белән исәпләшеп өйрәнгәнмени ул сиңа совет кешесе. Саны күп кебек. Әйбер ала башласаң, кыйммәте аз. Суга салган сыман юкка гына чыга. Фәгыйльнең русчасы шул ипи тузлык кына булганлыктан, ит сатып алучы белән телефоннан Лида үзе сөйләште. Килосын 1000 сум белән алырга ризалашкан. Анализына, документына фәлән кирәкмәсә, шоферны сыйлаганнан, күчтәнештән калган акча 1 сентябрь мәшәкатьләренә җитәргә дә тиеш. Шулай гына булсын инде. Бәлки Лида да бераз тынычланыр. Үй эчендә ызгыш тукталыр иде.
Малкай жәлдәсың, бигрәкләрдә акыллы, сөтле иде. Иртәнге 7-гә алар сөйләшенгән урынга барып та җиттеләр. Термостагы чәй, ипи, иртән тәгәрәтеп кенә пешереп алган йомырка белән тамак ялгап алдылар. Көтә торгач сөйләшенгән 8-дә үтеп китте. Я теге, я бу якка узган кешеләрне күзәтеп тә арадылар. Рәхимсез кояш сәгать 10-да ук зәңгәр күккә хуҗа булып кыздыра башлады. Әллә каян ит исен сизгән чебеннәр җыелышып мыжгылдарга керештеләр. Кичтән үк суелган ит бу иссидә бозылырга да күп сорамас. Кайтарып чүплеккә мендереп ташларга булмасын шул тиклем күп итне. Кая соң ул сөйләшкән кешеләрең, Фәгыйль абый? Шофер егет тә машинадан төшеп арлы-бирле йөрөнгән иргә ярып пошалана башлады. Их, белсәм инем. Үзем дә аптырадым. Берәр җиргә кереп звонить итеп карасак инде. Тик күпме генә шалтыратсалар да телефон дәшмәде. Шалтыратып хәтсез генә вакыт уздырып килгәч, булай да юаш Фәгыйль. Әллә без телефон эзләп йөргәндә килеп китте микән? Сат алмый кайтсам, Лида үтерә инде малай дип бөтенләй көеккә төште. Төш ауды. Колхозчылар ашаудан да калдылар, сөйләшергә дә кәефләре бетте. Икесе ике якта тәмәке гөжләтеп билгесез сатып алучыны көттеләр. Инде килергә булса килер иде, Фәгыйль абый. Ит исләнгәнче лутчы берәр магазин белән сөйләшеп карыйк. Ничек килмиде инде? Лида үзе сөйләште бит. Мин шулайда якын тирә магазиннарны урап киләм әле. Син көт алайса. Тик кибетләрдә ит күп булып чыкты. Алдан килеп 1-2 ай элек чиратка бассаң гына. Вакыты килеп җиткәч тапшырырга мөмкинлек була икән. Булса, чиратыңа берәр кирәкле кишер яфрагы кермәсә. Сәгать 4-ләрдә тулып узды. Балалар да, Лида да көтәләрдер инде. Ни йөзем белән кирегә ит төяп кайтып керермен дип уйлап, тәмәке артыннан тәмәке төргән Фәгыйль янына бер урыс килеп басты. Мясо продаешь, что ли, дип кызыксынды ул. Ну, почем? 1000. 1000 дип кабатлады өмете кабынган мескин ир. Вы покупать пришли? Как договорились? По телефону? Не знаю. Я не договаривался. По 500 куплю. Продашь? Ди үзе. Ә күзләре мут елмая. Ак-мак килеп озак торса да, сүзләрен вата-кыра малын ничек интегеп үстергәнен сөйләп маташса да, сатып алучы Фәгыйльне ишетмәде дә, аңламады да. 1000 дип сөйләшенгән ит очсызга сатылып, анализга кирәк бавырын, башын, үпкәсен бушка яртып, урысның машинасына күчте. Калтыранган куллары белән 80 000 акчасын кул яулыгына төйнәп, түш кесәсенә тыгып маташкан Фәгыйль бу урысның шул кичә Лида белән телефоннан сөйләшкән кеше икәнлеген белмәде дә. Аның туганнан бирле малдан аерылмаган, көтүлектән кайтып кермәгән авыл кешесенең ул хәтлене уйларлык башы да, хәйләкәрлеге дә җитәрлек түгел иде. Базар икътисады авыл тарафларына барып җитә алмаган иде шул әлегә. Гыйззәт тагын 2-нче бригаданың фермасыннан котырып, җенләнеп кайтып керде. Рөкыя улының кәефсезлегенең сәбәбен бик яхшы белә. Шул Саҗидәсе инде. Ферма малы өчен тиргәшеп йөргәнче кавышып кына куйсагыз инде, Ходаем. Мин дә киленле булыр идем. Йорт эшләре дә 2 кешегә җиңелрәккә килер иде. Ни үзең кайтып кермисең? Бүтән нәрсәгә шул бер үзем бит, бәлтерәеп, картаеп беткән карчык. Читтә бала үстергәнче. Рөкыя улы ит упсасын атлагач та кулак итен кимерә башлаган иде дә, тегесе кызурак булып чыкты. Әйттеләр бит инде сиңа бер кабат. Миннән түгел ул бала. Тынычлан зинһар. Өйгә кайтып кереп булмый шул бер сүз. Үзәккә үтәсез җыелышып. Үтмини. Йөрәгәрни бит. Синнән булмый, җилдән булмас инде. Бүтән авыл шулай сөйли. Баласының 2 яше тула түгелме соң? Янында бер мужик та күренми диләр бит Саҗидәңнең. Син генә ул, аның сүзенә ышанып, юнсезләнеп йөрисең. Әллә кайчан алып кайтырга иде. Бала да әтиле, зур әниле булып үсә иде. Рөкыяның бу көндәге җыры. Гыйззәт күнегеп тә бара инде. Алып кайтырсың Саҗидәне, алып кайтмыйча ни. Бүген бүтән ферма эшчесен таң калдырып, бер үгез өчен сугышыр чиккә җитеп тиргәштеләр. Чәчү өстендә 2 тракторның запас чәчсез тик утырганын аңлыймыни ул сиңа хатын-кыз? Ярар, соляркасын, җәй савачак сөт исәбенә май заводыннан акча бүлеп колхоз сайын тараттылар инде. Шул җиткән тиңентен чәчәрләр дә. Күпме чәчүен хәзер өстәге түрәләрне артык борчымый бит. Иң мөһиме, тизрәк чәчеп бетәргә дә, соңга калмый урып җыярга.
Шәшелгән басуларының йылдан-йыл кимүенә көяргә кирәк. Саҗидә, мал санын киметәсең дип бөтен халык алдында ябышмасынмы? Гыйззәт үзен алып кайта диярсең ул үгезне. Нинди үгез тагы? Әле үткән атнада гына берне алып киткән идең. Ул сыерлар йылына 10 бозау китерә дип беләсеңме әллә? Бирмим дип шәшрәп тиргәшеп, аның өстенә килде Саҗидә. Үзенең битләре яна, күзләре ут шәшә. Дулкынланып еш-еш тын алган сайын калку күкрәкләре карашыңны тартып зиһенеңне чуалта. Запчастька акча кирәк, Саҗидә. Балачага кебек кыланма әле. Тракторларым утыра. Иртәгә глава үзе киләм ди. Сөрергә, шәшәргә кирәк. Бөтен белгәнең шул главага ярау инде. Бик шәпле булгач, ул җирне көз көне сөреп калдыралар иде. Бирмим бер үгезне дә. Авырлыгы җиткәч, симерткәч хакы булыр ичмасам. Әле бит аларны очсызга сатып җибәрәсең син. Шуны гына үзең дә аңларга тиешсең иш инде. Аңлап нишлим соң? Каян алыйм акча, каян табыйм? Эй, кем алдында акланып басып торамсың? Кычарты үгезләреңне. Сиңа кирәкмәсә, миңа да кирәкми. Кышын нәрсә ашатырсың малларыңа, карап карарбыз. Шулай дип җенләнеп кайтып китте Гыйззәт. Өйдә җитмәсә, Саҗидә дип авыз суын кырытучы әнисе каршы алып үзәгенә үтә. Белә. Ул үзе дә бик яхшы белә ничек тә үзара аңлашырга кирәклеген. Артабан бергә эшләргә кирәк бит. Анысыннан бигрәк сагынды ул Саҗидәсен, саз җиләген. Башкаларга тартмый бит күңеле, нишләсен. Яшь җилкенчәк чагы түгел хәзер. Кызлар узатып йөри алмый ич инде. Ничек тә җайлашырга иде. Төн уртасында тупсасыннан чыгардай булып дөбердәгән ишек тавышына йөгереп чыккан Саҗидәнең башыннан 100 төрле уй сызылып үтте. Нәрсә генә булды икән, Ходаем? Фермада пожармы? Күршедәме? Маллар ширләдеме икән? Кем бар анда? Нәрсә булды? Кем ул? Хатын дулкынлануыннан ишек келәсен таба алмый этләнде. Мин бу, Саҗидә. Син? Соң Гыйззәт, сөйләшкән идек бит инде. Бетте. Оныттык бит инде. Аш әле. Юк, ачмыйм. Мин бөтен авылга ишетелерлек итеп дөбердәтәм хәзер. Аш, Саҗидә. Бар, Гыйззәт, кайт. Җитте. Син егет кеше, мин балалы хатын. Үткәннәр үткәндә калсын. Үпкән кышкан җилгә очкан дисең инде. Списәт ителгән кеше инде мин алайса. Гыйззәт, әйдә тарткалашмыйк әле. Искене яңартып кем уңган? Сиңа да өйләнергә вакыт. Өйләнәм. Ризамын. Чыгасыңмы? Кызлар беткән кебек кыланма әле. Аңлаштык бит инде. Бар кит. Иртән торасың бар. Кирип китәм дип кузгалган хатынны баягыдан да көчлерәк дөбердәгән тавыш туктатты. Гыйззәт алай тиз генә бирешергә уйламый иде. Аш, яхшылык белән кертмисең икән, ватып керәм, Саҗидә. Курыкма, тимәм. Сөйләшәсе бар, аш димен. Тукта, баланы уятасың. Туктыйм. Аш. Сөйләшәсе бар димен бит. Нәрсә турында? Барсы да сөйләнеп беткән. Авыздан авызга күчеп шәйнәлгән иш инде, Гыйззәт. Шәйнәлмәгәе. Тишек тышыкларыннан җил үтеп торган. Ныклыгы күптән беткән ишекнең ике ягына икесе арка куеп беразга тын калдылар. Саҗидә үзе дә әнә шул ишек хәлендә инде. Тәненең ир назына зарыгуына, ялгызлык суыгыннан җилдәге камыл кебек бөгелергә, сыгылырга әзер булуына җаны өши. Авыл тормышы ирсез авыр шул. Ихтияр кешенең ныклыгын көннән көн җуя баруына үзенең ачуы килә. Гыйззәт белән тарткалашулары, тиргәшүләре дә бәлки шуннандыр. Ишек шыгырдап ачылды. Тик ир белән хатын сагынышкан ярлар сыман бер-берсенең кочагына ташланмады. Кызуы бераз сүрәнләнә төшкән Гыйззәт кыенсынып күтәрмәнең бер як читенә, әллә кайчаннан ир назы күрмәгән, җилбәзәклеген, дәртен онытырга ниятләп бала баккан, ана бәхетен татыган. Шуңа җитдилеге артып, моннан кире чабуларын җыеп йөрергә һәм балам алдында йөзем якты булсын дип яшәргә антлар иткән Саҗидә, элеккеге сөяркәсеннән оялып, тартынып, икенче як читенә барып утырдылар. Утны кабызмадылар. Икенең берсе дә сүз башларга ашыкмадылар. Башларына төшкән уйлары, йөрәкләрен җилкеткән дәртләре, икесен теләсәләр, теләмәсәләр дә бер юлда йөрткән язмышлары белән ни хәл итәргә дә белмәгәндәй тынып калдылар. Саҗидә,
Сөйләшергә иде. Нәрсә? Үгезләр турындамы? Әйе, үгезләр турында да. Тагын безнең хакта да. Ферманы таратып бетерәбезме? Кем әйтә? Әйтеп торасы юк бит. Булай да күренеп тора. Кемнең баласы укырга керә, кемнең туйы, кемнең юбилее, кемгәдер операция ясарга кирәк. Барысына да үгезләтә, сыерлата, бозаулата эш хакы түлисең. Инде бүген запчастька да ит эзләп килгәнсең. Булайрак дәвам итсәң, 1-2 ел кирәк кимендә. Аннары мал азыгы хәстәрләп, трактор ремонтлап интегәсең калмый. Син халык өчен яхшыдан яхшы булып калырсың. Мин ферма таратучы данын күтәрермен. Әйдә, шулай дәвам ит, Гыйззәт. Минемчә сөйләшеп торырлык бер нәрсә дә юк монда. Сөйләшәсең килмәсә тыңлап кына тор, ярыймы? Мин сине бүлдермәдем. Син дә кызма, тик кенә утыр. Утырам. Я, сөйлә тизрәк. Ишетә. Саҗидә ялангач балтырларын халат итәге белән ябарга тырышкан булды. Үзен үзе кочаклап, төртсәң дә күренмәс караңгыда Гыйззәт ягына борылып утырды. Менә әйт әле. Элек сезгә зоотехникларга акча ничек түләнә иде? Әтиң мәрхүм белән эшләгәндә җитештергән иткә, сөткә карап бирәләр иде. Хәзерге кебек көн уздырып йөрергә ирек бирми иде ул. Әйе, дәвам итмәсәң дә була. Әти вакытында шәп эшләгәнсез, яхшы яшәгәнсез. Беләм барысында, ишетеп колак тынып беткән. Көн сайын хаклар үскән, электр энергиясына да түләрлек акча эшли алмаса, хөкүмәт бер тиен дә бирмәсә, әти нишләр иде икән? Түләмәгән өчен ябылган счетны кайчанда булса ача алырыма өметем дә юк. Берәр поручениягә имза куеп караганың бармы дип сора. Ялла, минем председательлегем. Әти вакытында шәп эшләгәнсез инде ул. Ул вакытта мин дә шәп яши идем. Дөресе шулай булгач. Хәзер син окладта утырасыңмы? Утырасың. Кәгазьдә, кулга бер тиен дә тими торган окладта. Анысы икенче проблема. Тик кенә торсаң да эш хакы бара. Кирәкмәгәнгә тыгылма, кысылма дисеңме? Юк димим. Аз гына күзеңне ачып кара, дөнья үзгәрде бит, Саҗидә. Аны үзгәртергә синнән дә, миннән дә ризалык сорап тормадылар, әлбәттә. Тик ул үзгәргән дөньяда синең белән миңа яшәргә кирәк. Элек җитештергән сөткә, иткә кайта торган дотациялар да юк хәзер. Авыл турында әлегә онытып торалар өске тарафларда. Им пока не до нас, урыс әйтмешли. Ә без барыбер сөрергә, чәчәргә тиеш. Ичмасам, халыкка эш хакының өлешен игенләтә таратырлык, синең сыерларыңны ашка үтермәслек булса да. Бар, главага берәр нәрсә сорап кирип кара. Үзең тап диюдән башка сүз ишетмисең. Ә мин каян табыйм? Тимер томырга, солярка бензинга хак ай сайын күтәрелә. Ә сөтнең, игеннең, итнең хакы шул килеш. Түбән килеш кала бит. Бер бәләкәй подшипник 8000 сум торсын да. Үзең дә буларны аңлыйсың бит син, Саҗидә. Ул 8000 сум, 8 килограмм ит дигән сүз. Терлекчеләр онны сатып ичмәгән хәлдә, иң яхшы дигән үгезне яхшы ашатып, тәүлек сайын 500 грамм артым алсаң да, 15-16 көн ашатырга кирәк, Гыйззәт. Беләм. Ә син башка берәр акча табар юл беләсеңме? Элек күпме хаталардан саклап калдың мине. Әле дә мин синең киңәшеңне тыңларга ризамын. Яшьлек башбаштаклыгым белән әти җыйганның ярыйсы гына өлешен саклап кала алмаганмындыр. Белемем дә җитмәгәндер. Тик мәҗбүри җигелгән ат та эш рәтенә төшенә. Мин дә бүген колхозның еллар буе җыелган мөлкәтенең беразын булса да саклап калу ягында. 1-2 ел түссәк, бәлки тормыш уңай якка үзгәрер дигән өмет өчен булса да. Тик булмый бит. Бер җирне ямар өчен икенче җирдән кисеп алырга кирәк. Менә бу язда теге ватык тракторны ремонтламый утыртып калдырсак, ул көзгә таралып бетә дигән сүз. Хуҗасыз калса бетте инде. Запчастька сүтәчәкләр, төнлә урлап сатачаклар. Аннары калганын берәр трактористка эш хакы исәбенә бирәбез дә, күңел йомшак чакта. Тегесе эш вакытында колхозныкын сүтеп, акрынлап үзенекенә күчереп куя. Алдагы елда тагын бер трактор бетте дигән сүз. Я ни әйтерсең? Халыкны ныграк тотарга, эшне таләп итәргә кирәк. Ай сайын акча алмагач буйсынды ди сиңа халык. Үзеңне гайбәт итеп сүгеп китә әле ул. Икенчегә дәшмәслек итеп. Тукмап эшләтеп булмый бит. Таралган трактор частьларын 1-2сеннән түләтеп карадык инде. Эш хакыннан тотыгыз дип көлделәр генә. Кәгазьдәге ул акчаларны түләп бетеп булмасын беләләр бит алар. Бөтен җирдә дә шул хәл. Бер бездә генә түгел. Тагын тын калдылар.
Математика дәресендә укытучы биргән мәсьәләне шишәлмәгән чактагы кебек уйлар йөрмәсеннән башлары тубал булды. Тик бу тормыш баш ваткычының чынлап та шишелеше юк иде булса кирәк. Булса да, үзәкләрдән, калалардан ерак урнашкан бер колхозның гади генә рәисе белән зоотехникының башы җитә торган мәсьәлә түгел иде бу. Бары очсыз-кырыйсыз үзгәртеп корулар аркасында төшкән бу хәлләрдән бик аз югалтулар белән чыгарга тырышу гына аларның кулында иде. Икесенең кулында. Гыйззәт хатынның сөеп туймас тәнен генә түгел, сөйләшеп үткәргән төннәрен, иңгә иңтерәп эшләгән көннәрен, үзенең уйларына аваздаш җанын да сагынган иде шул. Киңәшләшеп яшик әле, Саҗидә. Элеккеге кебек. Миңа да авыр бит, Саҗидә. Хатын дәшмәде. Ир ни булса шул булыр дигәндәй кискен хәрәкәт белән сөйгәнен кочагына алды. Кулларының җылысы, иреннәрнең көче онытылган татлы рәхәтлек булып, Саҗидәнең ишегән тәне буйлап таралды. Гыйззәтнең сабырсызланып пышылдавы, кайнар тыны хатынның колакларын иркәләп үтте. Саз җиләгем минем, Саҗидәм. Бу икәүнең үзләренең дә тормышы баш җитмәслек баш ваткыч, шиша алмаслык бер төен булып, җаннарны теләчәк, үзәкләрне өзәчәк язмыш ялгышы булып бәйләнгәннән бәйләнә бара иде шул. Тез баш акчасы. Ирәнелгән дөнья үзгәртелеп, яңадан корылды. Бу адымның ил өчен, бигрәк тә еллар буена коммунистлар тарафыннан изелеп, үз тормышының хуҗасы булып яши алмаган халык өчен мөһимлеген, кирәклеген иртән дә, кич тә телевизорлар сөйләп, гәзитләр язып аңлатып, тукып тордылар. Шәһәрләрдә тормыш җанланды. Кешеләр ашыгып һәрбер квадрат метрны приватизацияларга тотындылар. Аз гына юне, исәп-хисапка башы булганнар товар алып сатарга кирештеләр. Яңа магазиннар, рестораннар, элек ишетмәгән, күрмәгән казинолар, уен клублары, тагын әллә нинди күңел ачу урыннары барлыкка килде. Туздырган ялары өстендә чабышкан кырмыскалар кебек халык акны караны күрми, көнне төнне аермый акча эшләргә тотынды. Шәһәр танымаслык булып үзгәрде. Авылны сүндерде үзгәртеп кору җилләре. Гармунчы егетләр акча эзләп Себергә чыгып киттеләр дә, марҗа кызларына өйләнеп, татар көйләрен бөтенләй оныттылар. Артистлар үзләрен сатып ала алган акчалы председательләрнең генә колхозчыларына җырладылар. Анысы да сабан туйларда гына. Иләрнең түрләренә эленеп, игъланнар сөйләп, урамнарны, авылларны берләштереп торган радиоларда сөйләмәс булды хәтта. Алар Hind киностудияларының берсендә төшерелгән 2 сериялы төсле нәфис фильмнарга чакырмадылар. Авылның олысы кешесе ашык-пышык кичке эшләрен эшләп, сыерын савып, малын җыеп, клубларга йөгермәде. Шыгырым тулы залларда Hind кинолары күрсәтелмәде. Эшсез калган яшьләр калаларга барып, тулай тиракларның кысык бүлмәләрендә, кеше өстендә фатирларда яшәп көн күрә башладылар. Авылның иң акчалы кешеләре, пенсионерлар 2 төркемгә бүленде. Беренчеләре яннарында калган төпчек улларының гаиләләренә бердән-бер яшәү чыганагына әйләнеп, кадерләнеп, үй түрләренә менеп утырды. Икенчеләре балаларын чит якларга очырып, үзләре вак-вак кына салгалый башлады. Шуның аркасында матур гына гомер кичергән хөрмәтле кешеләр юкка чыкты. Аракы акрынлап акчасыз авылның валютасына әверелде. Элек төнләгенә туган көмешкәнең заводлары инде көндезләрендә бөтен көченә эшләп утырды. Кортларның утынын китерергә, пишәнен чабарга, бәрәңгесен казырга атлыгып торучылар барлыкка килде. Тик ни гаҗәп, шул колхозлар тарала башлаган, акчага кытлык елларда сүнеп барган авылның әле бер, әле икенче шунда зур гына йортлар калкып чыкты. Аларның янында хәлле генә дөнья көткән дип саналган улыларның өйләре бәләкәйләнеп, буйыгып калды. Вакытында Лида кебек гаршилләрне көнләштереп, авылның төсен үзгәртеп, менә без нинди дип кәпрәеп утырган, карап буяп тора алмаганлыктан бик тиз төссезләнгән бу йортларның хуҗалары туган якларында төпләнгән соңгы яшьләр иде.
Біраздан гүрләп яшәрдәй бу катламның да бердән бер дөньяга чыгу урыны булып, 3-4 балаларына алган пособие чиратлары гына калды. Ирләрнең көлеп, хатын бүген тез баш акчасын алырга китте дигәнен ишеткәнегез бармы? Шул инде ул пенсионерларсыз калган гаиләләрнең күз төбәп торган тере акча чыганагы. Төссезләнгән йортларның җимертеп дөнья күтәрлек егәрле хуҗаларын да акрынлап эшсезлекнең, акчасызлыкның, бер-берсенең күңелен күтәрергә дип кенә кулга алынган көмешкәнең аяусыз сасы сазлыгы йотты. Лида да ярты көн чират торып, үзе кебек үк эшсез бишәләр белән рәхәтләнеп гайбәт сатып, авылның күзгә чалынган бөтен кешесен чәйнәп, 5 ай тоткарланудан соң хәтсез генә җыелган шул тез акчасын алып кайтып бара. Теге яхшы өйләр турысыннан үткәндә, көнләшүе эченнән нәфрәт булып ургылып күзләренә чыга. Менә монысы урманчыныкы, монысы аның дусты склад мөдире Нәсимнеке. Кул-кулны юа. Моңа беркем дә гаҗәпләнми. Киресенчә, һәркем шулай яшәргә, кемгәдер кирәк булырга, алыш-биреш итәрлек, файдасы тиярлек кешеләр белән дуслашырга омтыла. Дөнья тулысынча шуңа корылып, шушы мөнәсәбәтләр изге, ачык күңелле авыл халкының аңын томалап, яшәү канунына әйләнеп бара. Менә булары укытучыларныкы. Алары ай сайын алган эш хакларына куанып, шул аз гына акчага ышанып, үй төзибез дип катлы-катлы судылар алып җыйдылар. Бетле тун киделәр диләр авылдалар турында. Хәзер еллар буе шуны түлим дип, нәрсә кушсалар шуны үтәргә риза булып мәктәпкә ябышып яталар. Менә бу матур өйләр балтасталарның үзләренеке. Алары ичмасам шынлап эшләп ала акчасын. Үз аллы, рәсмиләштерелмәгән, лицензиясыз шым гына бизнес. Лида тар гына тыкрыкны үтеп, үзләренең урамына чыкты. Шоферларның, Себердә вахтыда йөрүчеләрнең өйләре, гаражлы, машиналы, тракторлы. Араларында берәр терлек шинеке булса, эшсез утырып калган тегүченеке дә юк әлбәттә. Кинәт нәфрәтле хатынның башындагы 100 төрле уе юкка чыкты. Кирәксез 100 урынына ап-ачык берсе хасил булды. Белә ул кулындагы балакчалары белән нишләргә. Шәйдә алып, 200 меңгә чак саткан үгезенә ышанып, ит җыючыларга очсызга тапшырырга жәлләгән, еллар буе үстергән кадерле малларына өметләнеп, кешечә өйләр төзеп яшәп буламыни инде? Фәгыйль шәпләнеп, дәртләнеп кайтып кергән хатынына сагаеп кына карап торды да, дәшми-тынмый ашарга утырды. Тагын нәрсә уйлап тапты икән инде? Бөтен малчылар да көмешкәгә фураж сата. Син эчмисең, син дә сат, акчага дип теңкәсенә тиюеннән туктады гына әле. Фәгыйльнең ничек, ни йөрәгем белән мин ул булай да чак торган мәхлукларның авызыннан үзеп он сатып йөрим дигәнен аңламады инде Лида. Бары үзе әйтмешли, яши белмәгән юньсезен үзгәртәлмәвеннән Фәгыйльнең үзенә дә, авылдашларына да, дөньяга да нәфрәте генә тагын да артты. Бу юлы нәрсә уйлап тапты икән инде? Бит очларын чокырландырып, күзләрен уйнатып, май ашаган песи кебек серле генә елмаеп утыра. Фагиль, без в этом году ябабыз крышаны. Лида түгәрәк авыл ипиен әйләндереп кисеп алып, май ягып, тәмләп ашарга кереште. Аннары башын иеп аш чимергән Фәгыйльгә берәр сүз дәшмәс микән дигәндәй көтеп карап торды да, авызында капкан ипиен чәйни дәвам итте. Мин аракы сата башлыйм. Лида үзенең тапкырлыгыннан үзе канәгать булып, тагын да тәмләбрәк, рәхәтләнеп, ипиләп итле ашны чимерергә тотынды. Беравык тынсыз торган Фәгыйль капкан ризыгын йоталмыйча чәчәп ютәлләргә тотынды. Сатам? Не сатмый әллә. Әнә Захаркада Анна апа сатамы? Сата. Магазин белән рядом торган Әнисә сата. Соседней деревни Сәлимовлар да сата. Знаешь, аракы ничек шәп үтә. Бер төн йокламасаң, учительнең месячный зарплатасын кертеп була дип сөйлиләр. Ә иртән еще баш төзәтергә киләчәкләр. Эшләп интегеп торасы да юк, Фагиль. Как син аңламыйсың? Аларның барысының да бит район үзәгендә кешеләре бар. Ничә карасаң да машиналары йорт алларында тора. Килеп хәл беләләр күрәсең. Беләләр белмини. Ул кешеләр крыша дип атала инде, Фагиль. Син вообще. Менә шулай шул. Үзең дә аңлыйсың бит. Ә синең кемең бар? Сатсаң бер төн сатарсың.
Икенче көнне акчаларың белән бергә милиция алып китәчәк. Мин дә себе крышу найду. Курыкма әле. Таптың ди. Минем районда зур урында эшләгән бер танышым да юк. Синекен сөйләп торасы да юк инде. Алып ташла башыңнан бу уйларыңны. Бүрек кенәсе. Бик тыныч кына яшәп ятабыз әле. Аллага шөкер дип әйт. Ашарга бар, кияргә бар. Урамда йөрмибез. Балалар аш ялангач түгел. Уф, опять заладил үзенең песенкасын. Надоел инде. Тебе-то чё? Мин алып китәчәкләр бит. Башлыйм дигәнмен, башлыйм. Сиди дома Аллаңа шөкер итеп. А я в Захарку к Райфушке пошла. Русланның другы бар ди городта. Бүген алган бала акчасына аракы заказать итәм. Пускай китерсеннәр. Лида шүйдән өс киемен җиңел сумкасын алды да, ашыгып ишеккә юнәлде. Артыннан Фәгыйлнең: "Лида, тукта! Минем йөземә кызыллык китермә. Кирәкмәгән эш белән булышма әле. Передовой колхозчы башым белән. Мин бит идарә агзасы. Ничек кешеләрнең күзенә карармын" дип кычкыра-кычкыра йөгереп чыкканына игътибар да итмәде. 4 баланың конфет печеньелык акчасы салынган сумкасын силти-силти, Фәгыйлдән: "Наивный, полоумный фагильчик, передовой имеш. Үләм" дип үз алдына сөйләнеп көлә-көлә чыгып китте. Тискәре буран. Саҗидә ярыйсы гына җиләтеп өлгергән көйсез кышның зыкы салкыннарына түзми, инде искереп барган өенең усак бүрәнәләре шартлавына күнегә алмады. Шомлы төн караңгысында тәүлек әйләнәсенә ягып та өйне җылыта алмаган учак шәүләсенең стеналарга үрмәләп уйнавы, телефон баганаларының тынлыкны ярып, саруны кайнатып бер туктаусыз зыңгылдавы, ничек кенә тырышса да җылы кертә алмаган ястык түшәкнең үзәкләргә үткән салкыны аның ялгызлыгын тагын да тирәнәйтә, йокысын качырып, әллә ниләр уйлата иде. Озакламый яз җитә дип көткән, көн сайын күзгә күренеп азайган утыннарын шутлап пышаланган авыл халкының соңгы өметләрен шәл-пәрәмә китереп, февраль азагында кыш бөтенләй холыксызланды. Градусник тасмалары 0-дан 35-кә сикереп төште. Кичтән карларны эритеп яуган яңгыр иртәнгә басып тормаслык шугалакка әйләнде. Ниндидер ярамаган нәрсә булыр кебек шомлы төннәрне тагын да шомландырып, куркытып, булай да куырылган, сискәнгән йөрәкләрне урыныннан кузгатып, электр утлары сүнде. Саҗидәнең дә сабырлыгы бетте. Юк, шайтан да кытыртмады. Тәне дә сорамады бу юлы. Бары күшеккән җаны гына кырыс кышның үзәккә үткәч, йөрәкне ишеткеч салкынына түзәрлек көч тапмады. Ул һәр көн кич килеп, төннәрдә өенә кайтып китүче Гыйззәтне бер көн янында калдырды. Юк, ялгызлыгыннан арына алмады хатын. Куркуларыннан гына кытылды. Яраның да бәйләп куйсаң әрнүе басыла бит. Басылды. Сизелмәде. Ирәнелде. Аш пешереп йөргән Саҗидә, очсыз-кырыйсыз уйларыннан арынып, идән уртасында машина белән уйнап мәш килгән Рәмил белән Гыйззәткә табан борылды. Тик бер уттан икенчесенә сикердемени? 3 кенә яшьлек булуына карамастан һаман да бик сирәк сүзләр әйтә торган улының әттә дигән сүзе колагын ярып үтте. Хатын телсез калды. Түгел. Ул синең әтиең түгел дип кычкырыр иде. Гыйззәтне кыерсытачак. Әнә бит күзләре ничек балкый. Үзе канәгать елмая. Әллә ихлас ярата, үзенеке итеп кабул итә баланы. Әллә Саҗидәгә ярарга тырышып кына шулай кылана. Белмәссең. Ихлас кебек тә. Тегесенең дә бәләкәй булса да ират назына сусавы күренеп тора. Малай кеше шул. Нишлисең? Бөтен гомереңне, һәр минутыңны аңа багышласаң да, әни генә булып каласың. Ир балага терәлергә, таянырга ныклы багана кирәк. Теге чакта көнләшү утында янганда, кызу баштан Фәгыйлнең тансык куенына кергәндә, бала кирәк миңа, малай кирәк дип күккә карап Аллага инәлгәндә, бу хакта уйлап караган дисеңме? Ә Фәгыйль эндәшми. Саҗидәгә карарга да кыймый. Иелгән башын күтәреп ник бер күз ташласын. Хәл белү дигәнне сөйләп торасы да юк инде анысын. Ачы телле Лидасыннан куркамы? Әллә үзеннәнме? Менә хәзер ишегемне ачып,
Тупсамнан атлап Фәгыйль килеп керсә дип аз хыялланамы Саҗидә? Теге төндәге кебек бер караса, бер җылы сүзен дәшсә, кочагына кабат ташланмый үзе түзәлер иде микән? Айныды бит Фәгыйль теге вакыт. Айныды, әмма тукталмады. Ә дөнья һаман шул ук, үзгәрмәгән. Шибәрләрдән шибәр, дәртлеләрдән дәртле Лида Фәгыйль янында. Берсеннән берсе бәләкәй 4 кыз әтиләренә мохтаҗ. Ә Саҗидәнең исә үз тормышы. Ничек тә яшәргә, Рамилнең өстенә хәстәрләргә, утыннан китерергә, балам сөт эчсен дип фермадан алган сыерга пешән хәзерләргә кирәк. Фәгыйль күктәге торна түгел. Саҗидә дә аны үзенеке итәм дип ышанып көтеп кенә утыручы хыялый хатын түгел. Җирдәге гыйззәттән язмавың хәерле. Үзе дә бит саз җиләгем, Саҗидәм дип илтерәп тора. Яше барган сайын хәрәкәтләре салмаклана төшкән кебек. Хылкы басынкыланган, егетлек дуамаллыгы онытылып барган сыман. Дөнья көтәм дигән хатынга кып итеп торган ир. Әллә сөйгәненең уйларын ишетте Гыйззәт. Килеп дәшмин итми токмаш кискән Саҗидәнең артыннан кочаклап алды. Җылы тыны белән хатынның нәфис муенын, кылак яфракларын иркәләде. Ирнең көчле куллары хатынның тыгыз беләкләре буйлап төшеп, бармакларына ычкындырып, пычакны читкә алып куйдылар. Хәрәкәтсез сылу гәүдәне үзенә таба бордылар. Ирнең кайнар иреннәре, сагышлы уйларыннан арындырырга теләгәндәй хатынның күзләреннән, битләреннән бөдрәләнеп торган шим кара чәчләрен сак кына сыпырып, шигәләреннән үбеп, назлап үттеләр. Куллар кыюланганнан кыюланып сөешүнең дәвамын. Иреннәр ашыгып түземсезләнеп, хатынның уйлар әсирлегеннән чыгып, уянып, хисләр кайнарлыгын уртаклашуын көттеләр, таләп иттеләр. Йөзенә канәгатьлек билгеләре кунган ир күптән йокыга талды. Аның ышанычлы иңенә башын салган хатынның гына күзләре ачык, кирфекләре чыланган. Уйларының ышына чыга алмый, ярсу йөрәгенә хуҗа була алмый интегә ул. Төн караларында тормышының баш ваткычына җавап эзли. Җипсез йөгәнсез мәхәббәт хыялларында буе җитмәс теккә ярларга сикерә. Җаны сөймәгән кочакта яткан килеш бик сагындырган, мәңгегә ерак һәм мәңгегә кадерле куллардан сөйдерә. Әрнүле дә, татлы да утта яна. Аннары тагын көндәгечә салкын чынбарлыкка, якындагы ярга әйләнеп кайта. Яшәр өчен җайлы, уңайлы, тик сөймәгән, йөрәкләрне кузгатып сөелмәгән ярга. Их, шул Фәгыйльне онытырга да мине яраткан, гел янымда булган Гыйззәтне өзелеп сөяргә, аның белән бик бәхетле булып яшәргә. Нинди җиңел булыр иде. Төнлә кинәт һава торышы үзгәреп, тискәре буран чыкты. Саҗидә улының кычкырган тавышына уянып китте. Әттәү дип саташып, өзелеп елый. Тышта котсыз буран улый. Үй шактый суынып өлгергән. Хатын сикереп торып баласы янына ашыкты. Аяк очларына басып, агач ясленең ишенә үрелде. Улын кулына алды. Я Худа, ут булып яна бит. Саҗидә баласын кысып кочаклаган килеш караңгыда абына сөртенә караваты янына кире килеп, Гыйззәтне тарткаларга кереште. Тур димен. Гыйззәт, уян әле тизрәк. Рамилнең тәне ут булып яна. Нәрсә генә булды икән, Ходаем? Гыйззәт! Кинәт кенә иртәнге тәмле йокысыннан уятылган ир башта бер нәрсә дә аңламады әлбәттә. Стена буйлап капшана барып утны кабызырга уйлады. Иске электр чыбыклары шашкан буранның кытырып улаган җиленә түзәме соң? Уты да әллә кайчан сүнгән. Ир көрсенеп, көчсез тавышы белән елаганда итеп шыңшыган баланың башын тотып карады. Температурасын карарга кирәк. Салкын тигәндер. Китер әле миңа. Карыйм. Шырпы сызып яктыртып градусник куйдылар. Карадылар. Өтәләнеп дару эзләделәр. Саташулы йокысыннан айный алмаган балага көчләп аспирин эчерергә тырыштылар. Даруны йотып бераз торгач та актарып кускан улының таралып төшкән гәүдәсен күтәргән хатын
боз кебек идәннән ишегәнен дә сизми, әле өйнең бер ягына, әле икенче ягына чыгып, нидер эшләргә тырышып маташа торгач, шәбәләнүенең файдасыз икәнен аңлап, кычкырып елап җибәрде. Гыйззәт, бөтенләй уянмый бит бала, дәшми. Фельдшерны алып киләле. Ажгырып торган буранга чыгып киткән ир Захаркадан әйләнеп килгәнче яктыра башлады. Фельдшер кадаган уколның да файдасы тимәгәч, район үзәгенә барырга җыендылар. Ләкин тискәре буран үз эшен яхшы башкарган булып чыкты. Хәтта вездеход дип шутланган колхоз уазы да бер артка алып, бер алга китеп озак кына тырышса да, сылап салган каты кар стенасын тишә дә тапый да алмады. Гыйззәт тракторчыны уятып, тракторны кабызып килеп җиткәнче сәгать 10 җитте. Тик аның да файдасы булмады. Бер чакрым да җирне күрә алмады. Зур өметләр баглаган трактор соляркасы бетеп сүнде. Хушсыз баласын кычаклап, елап шишенгән Саҗидә бер туктаусыз эшләтеп утырып та, аз гына да җылынмаган тишек-тышык машинадан төшеп, чарасыздан бата чума җәяүләп китте. Үзен туктатырга теләп кычкырган Гыйззәткә: "Кит! Карап торып баламны үтериммени? Инде ничәмә сәгать буе авылдан чыгып китәлми утырабыз. Председательлегеңне әйтер идем. 10 литр запас соляркың да юк бит. Эй, Ходаем, кит! Туктатам дип кыешмада. Син мине аңлый аласыңмыни? Рәмил бит синең өчен беркем дә түгел. Ә минем өчен ул берәү генә, дөньяда бердән-бер дип бөтен ачуын, әрнүен яудырды. Саҗидә мамык шәленә төргән тынсыз баласын күтәреп күрше авылга барып җитүгә, район үзәгеннән юлны чистартып трактор, аның артыннан ашыгыч ярдәм машинасы килеп җитте. Төнлә чирләп, төш вакытына дәваханәгә килеп җиткән баланы шунда ук реанимация бүлегенә алып кирип киттеләр. Тар дөньяның бер рәхәте. Биек таудан чаңгы белән түбәнгә шуып төшкәнегез бармы? Бардыр. Бала чакта булса да бардыр. Куркуларыңны онытып, күзләреңне кысып, җилгә каршы омтылганда, әллә нинди бер азатлык хисе күкрәгеңә килеп каплана. Тын алдырмый. Ә син тын алырга кирәклеген дә онытып, һаман алга ачасың. Әйтерсең, иңнәреңә канат таккансың. Әйтерсең, дөньяда бер син генә шундый бәхетле. Әйтерсең, бу рәхәт очыш мизгеле бер кайчанда тәмамланмый. Әйтерсең лә, син бөтенләй түбәнгә таба очмыйсың. Синең бераздан мышный тау башына кирегә менәсең юк. Син үзеңнең куркуларыңны җиңеп, азатлык хисен татый алуың белән чиксез гырурсың. Булдыклылыгың белән кешеләрне таң калдырасың. Тау астындагылар синнән көнләшә, сиңа кызыга, эшләре пыша. Лида да үзен нәкъ шулай хис итте. Беренче айларда очып диярлек йөрде ул. Төне буена аракы сатты. Таңнан чыгып сыерларны сауды, сөтне айыртып каймагын алды, майын язды, ашын кайнатып әзерләп куйды да, кичә эчкәннән соң башлары авыртучыларга тагын аракысын сатты. Балаларын карап, ашатып, биразга гына бушаса магазинга йөгерде. Нинди тәм-тем бар, барысын да алып кайтып нәниләренә тоттыра барды. Безнең күз яшьләренә сатып аласың ул кәнфитләрне дип җан ачулары белән артыннан кычкырып, каргашып калган авыл хатыннарына исе дә китмәде. Борылып, тешләрен кысып, күзләрен зәһәр кичерәйтеп, "Чо, завиднымы? Бер мужигыңны да кулыңда тота алмаганга мине виноват ясап торма, яме? Ирләрегезне дә понять можно. Сезгә карап утырганчы, лучше водку пить инде." Җин җибегән дип агуын чәчте дә юлында булды. Аның күтәренке кәефен беркем дә төшерә алмый. Чөнки кесәсендә кулын тыккан сайын йөрәгенә җылы рүше акчалары бар. Акча бит сине башкалардан өстен итеп хис иттерә. Үзеңә ышанычыңны арттыра. Уйларыңа җиңеллек, рәхәтлек бирә. Аз көттем әллә Лида бу бәхетле көнне. Аның шатлыгын алкашларның наз күрмәгән, акчага тилмергән. Шул хәләтләреннән яузланганнан яузлана барган хатыннары гына бузала ди. Көтеп тор. Лида аз тилмергән ди ул акчага. Лиданың эчендә явызлык аз ди сиңа. Рәхәт тормышка түзә алмаганнан төн йокыларын онытып аракы сата ди. Магазиннан кайтышлый Лида тагын күршесенә сугылды. Соңгы вакытта Тамарка янына кирип утыруларының ешлаганын үзе дә белә.
Сизә югыйсә. Кирип буш кына чыгылмый. Өстәл түренә янып торган көмешкәсе менеп утыра. Ашап туймаслык тозлы кәбестәсе, кыяры, салысы. Ишәм дисәң, сәбәбе дә табылып кына тора. Бер-ике савыт акны капса, Лида үз-үзен аклап сөйләнергә тотына. Фагильне әйтәм, Тамарка. Все ходит. Үз алдына чёты под нос говорит. Мин төн йокламыйм, деньги зарабатываю. А он недовольный. Күрми дә мине, не разговаривает. Отдельно йоклый. Да ну его. Йөрер дә привыкнет. Куда денется? Бар кеше дә хәзер шулай живут. Саталар, урлыйлар. Просто ул синең отсталый какой-то. А может, элек кичә сезгә в гости барырга? Расих белән. Самогонны возьмем. И Фагиль выпьет. Русланнарны чакырыйк, как раньше. Не получится, Тамар, не бит. Төнлә сатасы бар. Айда бүген выходной эшлибез. Син дә арыган уже. Давай, бер нәшәбез дә. Син кайт. А я к Райфушке побежала. Ну. Тамарка савытындагы эчемлеген бетереп бер генә кабып куйды да, тозлы кыяр кисәген шыгырдатып шәйни, шешәсен, рюмкасын җыештырырга кереште. Озак та үтмәде, канәгать кызыл йөзле ике хатын капкадан чыгып, икесе ике якка юл тотты. Тора-бара юл уңаеннан Тамаркаларга сугылулар гына түгел, кичләрен Лидаларның өенә җыелып, кәеф сафа куруларда ешайды. Фәгыйльне киштән эчереп йоклаттылар. Иртән айнып та бетмәс борын башын төзәтергә тагын салып бирделәр. Булай да йомшак табигатьле ир үзендә бу бәйрәмнәргә каршы торырлык көч тә таба алмады. Эчүдән дә айнымады. Фермасына чак барып кайтты. Үз абзарындагы малларның да рәте-чираты бик тиз китте. Хуҗаның томаланган аңына мәхлукларның ашка интегеп акырган тавышлары ишетелмәде. Барып җитмәде. Бик сирәк кенә салынган бер сәнәк пишән белән җан асраган сыерларның каймаклык-майлык та сөте калмады. Балаларыма чупа-чуп сашатасым килә дип аракы сата башлаган хатынның өендә бер вакытны шикәр чәй дә бетте. Җырлы биюле, алыш-бирешле төннәрдән соң озын көннәр буе уянмый йоклаган әниләрен салкын һәм шыксыз йортта ялгызын калдырып, балалар урамга чыгып китә торганга, кайда туры килә шунда тамак туйдыра торганга әйләнделәр. Барлык һәм юклык арасында җан асраган бу очсыз-кырыйсыз халәттән Фәгыйльне кызы айнытты. 15 яшы белән барган Рита таралып барган йортның бердән бер тоткасы иде. Ул кулыннан килгәнчә сеңелләренең өс башын юып, тамагын карап торырга тырышты. Җилене тулып акырган сыерның сөтен булдыра алганча савып, бузауларга ишерде. Кызу куллы әнисенә дәшәргә курыкты. Әтисенең аңына барып җитәрлек сүз дә, көч тә таба алмады бала. Иптәшләреннән кыенсынып мәктәпкә бармый калган чаклары да аз булмады.